Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ынйы иямын. Иямын да, янлы ынялардан хуш есле бер кәрәс уямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күрер. Урай диалектында һөйләшһәк тә, башкорт телен яратабыз. Гаиләле башкорт халкының гореф-гадәтләренә, йолаларына ихтирам, бөю тәрбияләйбез. Кызларыбыз гимназиялы башкорт теле серләренә төшенә. Улар башкорт телендә яратып шигырьләр һөйлиләр. Аралбай, Муса Батыр. Кайнагандыр һиндә ажар гайрәт. Ажар гайрәт, Урал гайрәте. Муса Батыр. Һиңа күскәндер ул. Урал кызларының гайрәте. Илем, йөрем, телем тик янганда, 40 кәртәләр. Алха алдымда, тын кысылгас, иркем-иркәемдә. Нәфрәт кайнай бышлай канымда. Мостай Кәрим, кайын япрагы турагында. Ер шарының картаһына караһаң яхшы гына, Башкортстан шул картала бер япрак саклы гына. Әйе, япрак ак кайындың, бер япрагы ни бары. Ә кайын бөек рәсәй, шундай яшел югары. Халкыбызның милли киемнәрен бик яратабыз. Ике кызыбыз да халкыбызның биюләрен теләп башкаралар. Халкым теле миңа хаклык теле. Уннан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктың гына теле юк.